Миңталип әфәнде, менә бит инде тагын язлар җитә, инде шушы авыл җирендәге фермерлар өчен тагын уйлану вакытлары җитте. Менә сез фермерларның нинди борчулары бар быелгысы елны? Менә без инде хәзер Татарстанның Тукай районы Миниханов Минталип Исмагилович исемендәге крестьян фермер хуҗалыгында без инде байтак еллар менә шулай авыл хуҗалыгында эшләп киләбез. Ел да инде һәрбер ел ул үзенчәлекле килә, үзенчәлекле килә, үзенең һәрбер төрле менә шундый сораулары белән. Но менә быелгысы ел инде тоже үзенә бер үзенчәлекле, һәрбер адәм баласының теге ничә әйтергә кирәк, сез инде журналистлар әйтәсез, язучылар, вот язгы чәчү вакытлары килде, мәшәкатьләр артты дип. Авыл хуҗалыгында эшләүче кешенең аның мәшәкате ел әйләнәсе бара. Без инде әгәр дә ки, значит, кескене уңышларны урнаштырып, аннан соң кышлыкта детсадларга, мәктәпләргә, менә шулай иттереп здравоохранениегә дибез инде, бәрәңге продукциясе сатып торабыз анда аларга. И аннан соң инде кышы буе шул техникаларны ремонтлап, җайга салып әзерли торабыз. Менә шуның өчен анда теге тукталыш вопросы юк. Хәзерге моментта инде без менә мин инде как Тукай, Тукай районы фермерлар бердәмлеге җитәкчелеге дә Шуның өчен күп кенә вопрослар безнең инде мөрәҗәгатьләр була фермерлар ягыннан да. Фермерларның инде һәрберсе теге бер беренчесе ныгый тора, икенчесе, значит, ул инстанциягә керә генә, беренчесе теге башлап кына җибәрә. Особенно, конечно, башлап җибәргән фермерларга инде беренче елларны бик авырга туры килә. Сразу бер үк вакытта кирәк материально-технический базаны ныгытырга, ул кирәк, значит, баранадан тотынып, бөтен сельхозинвентарь кирәк. Әгәр дә ки растениеводствода булса, полностью без әйтәбез кошчылык техникалары, склад техникалары, эшкәртү техникалары. Әгәр дә ки инде ул терлекчелектә булса, тоже азык-төлек әзерләү, аның, значит, фермаларын содержать итү, аның, значит, шулай ук кормаларын җиткерү, аның, значит, продукцияне реализовать итү. Но күбесе генә инде безнең фермерлар менә Тукай районында 65 тә фермерский хозяйство, шуның 55-е әйбәт кенә эшләп килә, Аллага шөкер. Но бар инде төрле авырлыклар. Менә хәзер бит инде бу теге ситуация белән теге долларның шулай бәясе арту нигезендә, евроның бәясе арту нигезендә безгә безнең, конечно, сатып ала торган менә бик тә кирәкле әйберләр, горючий смазочный материал дибез, аннан соң инде удобрениелар дибез, аннан соң средства химзащиты дибез без әйбит. Аннан соң орлыклар барсының да бәяләре артты, конечно, бик күп артты. И шулай ук хәзер кредитлар алганда да кредитларның да бәяләре шул хәтле процентлары күтәрелде. Шуның өчен инде Монда хөкүмәт тарафыннан бер әзрәк ярдәмнәр күренә. Инде хөкүмәт тарафыннан менә Россия тарафыннан и Татарстан тарафыннан аның процентный ставкаларын кәметү, субсидировать итү дигән әйбер бар. Шул субсидировать дигән әйберне без күп вакыт инде байтак еллар, берничә еллар хәзер куябыз ул вопросны. Аны автоматически субсидировать итү. То есть, значит, адәм авыл хуҗалыгына бирсен ул кредитны, анда 20%, допустим, биреп, аннары субсидировать итеп, ары бире бутап җирткәнчә, потому что аның артыннан күп җиргә кирәк, һәрбер фермер хуҗалыгы җир бетәлми аның артыннан. Менә шушы субсидияләрне инде кредитның проценты зур булса да алу кыен икән, име? Менә ул кыенлыклар бар. Безнең особенно инде менә кыенлыклары шунда, башлап тотынган фермерларның пока аларның нигә гарантийный залоговый әйберләре җитешми залог бирергә, потому что кредит аласың икән, залог оформить итәргә, аның, значит, надежный поручители залог булмаса, анарга тиз генә кредит бирмиләр. И аннан соң инде нидә банкларда да күп кенә вакыт алар теге отказать та итми, нине дә вопросына тиз генә решать итми. Менә ки син әзерлә, аннан соң нидән шуның хәтле бер том шуның хәтле ниләр документлар әзерләгәч, бөтен материалларны җыйгач, әйтәләр анарга сиңа, значит, кредит бирә алмыйбыз дип. То есть менә мондый нәрсәләр булмасын инде, булмасын и. Адәм баласы шуның хәтле вакытын әрәм итеп, шуның хәтле справкалар, документлар, поручительстволар бөтен әйберне җыя, и в итоге кредитны ала алмыйча кала. Без инде бит менә безнең туган кирәкле банк дип әйтәбез инде без Россельхозбанк. Россельхозбанк, конечно, менә тиз генә, активно гына, по идее, решать итәргә тиеш ул, шул именно крестьян фермер хуҗалыкларын вообще калган форма сельхозтоваропроизводительләрдә. Но шулай да шундый трудностьлар бар әле безнең. Аннары икенче аның трудностьлары инде менә авырлыклар тагын шунарга барып терәлә. Без үстергән игенне, менә икмәкне зур монополистларга, то есть комбинат хлебопродуктларга сдавать итәбез. Анда сдавать иткәч инде менә аннан соң еллар буе аның акчасын ала алмыйча муч ителәбез. Безнең бит инде икмәкне җыеп алдык, аны тапшырдык, аннан соң акчасын алып безнең кредитларны гасить итәргә кирәк, процентларын гасить итәргә кирәк, алган әҗәтләрне башында түләргә кирәк, ГСМны, удобрение, семенаны, ә без түли алмыйча, значит, нидә кабалага керәбез. То есть ул менә нине инде авыл хуҗалыгы, значит, бизнесында эшләүчеләрне, бизнеста дибез без аны, авыл хуҗалыгында эшләүче кешене кабалага кертү була ул. Ул кабалага кертеп, аннан соң менә шул үзенең вакытында түли алмагач, ул бит инде, значит, узган елгы долгларны түли алмаса, хәзер быелгысы елга орлыкларын ала алмый, удобрениесен ала алмый, ул, значит, ни запчастьләрен ала алмый. И в итоге, значит, тормозга килеп чыга. Андый хәлләр дә бар. Но без инде, значит, Миңталиев әфәнде, сезне бүлдерәм менә. Шулай да менә хакимияткә якынрак булган фермерлар, менә шушы авылдагы бизнесменнар ничектер менә субсидияләрне җиңелрәк ала, кредитларны да очсызрак процент белән ала дигән сүзләр ишетелгәли. Монысы дөрескә туры киләме? Ну, монда теге ничә әйтергә кирәк, частично дип әйтергә кирәк инде. Ул ничек әйтергә кирәк, анда шул үзе фермерлар да, значит, шул фермерский хозяйствоның кешесе дә активнырак булып инде, ул алар әзрәк теге активнырак булып, значит, контактлар создавать итеп тә, әзрәк, значит, ул әйберләр бар. Но былай теге сплошной шундый бик теге ни характерда түгел, массовый характерда түгел инде ул. Менә шул ук семейный фермаларга, допустим, шул ук, значит, техникаларга, шул ук техника алуга, кемгәдер, значит, шул ук системадан, значит, ул ала ала үзенең субсидиясен, ә кемдер ала алмыйча кала. Монда инде менә без күп еллар менә бу мәсьәләне күтәрәбез, чтобы действительно менә теге по гектарный поддержка булырга тиеш икән, не связанный поддержка булырга тиеш икән. Бөтен кешегә равномерно. Менә хәзер фермерларга кайсына 300 килограмм удобрение анда, значит, бюджетный удобрение, кайсына 400 килограмм. Ул аны барып алып кайту юлында, значит, техника нанимать итеп, затратсында юкка чыга ул аның. Андыйларга, значит, анда зур бер КАМАЗ тутырып та удобрение ала алмаган кешегә ул субсидияне, значит, акчалата бирергә. Бирергә хәзер акчаң булды икән, значит, удобрение китереп бирәләр. Ә менә без хәзер, значит, Менделеевскийга барып алырга тиеш. Бу вак фермерский хозяйстволар инде алар миңа безгә мөрәҗәгать итә, вот ничек алып кайтыйк, безгә бит инде ул тагын да кыйбатка төшә дип ул удобрениеләр. То есть әле монда хәл итәсе мәсьәләләр бар. Менә сезнең бәрәңге эшкәртүдә заманча техникалар кайтарылган. Менә шушы техникаларны каян алып кайттыгыз инде? Һәм мәшәкатьләре булдымы? Кыйбат торалармы алар? Монда без инде бар ул бит инде хәзер зур серьезный компанияләр, Проминтел Агро дигән компания бар әйбик. Аннан соң тагын вот Тарос дигән компания бар. Без инде или Росагролизингка вот шуларга чыгып, шулар аша ул техникаларны алабыз инде. Но бәрәңге техникалары Проминтел Агро аша алдык без аның. Анарга инде бер яктан әйтергә кирәк, хөкүмәткә дә тоже определенный поддержка хөкүмәт тарафыннан булды. Потому что алар бик дорогостоящий техникалар. Аның менә шул теге складтагы сортировальный комплекс кына ул тора 9 миллион ярым. Вот. Но без инде аның основной частен түлибез и НДС да крестьян фермерский хозяйство түли. Алар ул яктан, значит, әйтергә кирәк, рәхмәт, определенный поддержкалар бар. Ну, ул теге ничә әйтергә кирәк, серьезный поддержка менә бит инде без һәрвакытта теге Запад белән сравнить итәбез. Һәрвакытта шул нидән, анда нинди поддержка, бездә нинди поддержка дип. Западта кимендә, значит, 750 доллар, значит, бер гектарга поддержка. Ә бездә инде порядка бер 50 доллар максимум әгәр дә ки булса. Вот шуннан сравнить итеп чыгасың. Но монда Аллага шөкер шуны әйтергә кирәк. Безнең инде фермерларыбыз, значит, авыл хуҗалыгында эшләүче эшмәкәрләр, алар менә теге находчивость проявить итеп, алар бер кеше, нидә 10 кеше урынына бер кеше эшләп менә шулай иттереп. Конечно, кирәк эш урыннары да создавать итәргә. Но әгәр дә ки синең, значит, нең финансовың позволяет микән анда күп кешеләрне нанимать итәргә. Вынужден буласың үзең агроном да, инженер да, грузчик та, комбайнер да, механизатор да булырга. Инече, значит, очын-очка җалга бетереп булмый. Шуның өчен ул инде теге Западта күптән, значит, санап, шул ук Финляндияләрдә, хәзер шул ук, значит, Казахстанда да, значит, алар уже менә шул теге серьезный поддержка ясыйлар. Потому что авылда адәм баласы яши икән, ул уже социальный инфраструктура саклана. Аның янында тагын кемнәрдер эшли. И менә шул авыл саклана. И аннан соң шул ук эшләгән фермерский хозяйство, менә без инде үзебезнең кырларда нәрсә өчен? Менә шул авылда яшәгән халыкка кырдан без бәрәңге комбайны белән узабыз, җыеп бәрәңгене. Анда күп кенә кала бәрәңге, аның секреты юк. Аны халык керә, җыя, без аларга тимибез, абсолютно бер сүз дә әйтмибез. Артык теге нидән җыелмаган җирләрдән нитеп тәртипсезләнеп йөрмәсәләр, аннан соң бит инде менә сала нине бөртекләр җыеп алабыз. Аннан соң салам, значит, күпме кирәк адәм баласына алыгыз дибез. Аннан соң алар үзләренә күпме кирәкне алгач кына кырларны сөрә башлыйбыз. Аларга мөмкинлекләр бирәбез. То есть әле ул, значит, эшмәкәрлек булырга тиеш, минемчә, социально ориентированный. Адәм баласына менә шундай шул җирлектә яшәгән халыкка нинди ярдәм күрсәтә аласың, шуны күрсәтергә тырышырга безгә. Без инде теге күп кенә вакыт тагын бер тапкыр искә төшереп узам. Теге хөкүмәт тарафына да, тегендә дә, монда да, значит, күп кенә теге недовольстволар проявить итәбез. Но недовольство проявить итеп кенә түгел. Безнең, значит, ул уже образ жизни, то есть без шунда кергән. Шул ул безнең канга сеңгән. Безнең инде теге ничә әйтергә кирәк, яз көне җитәме? Ничек тә булса мөмкинлек табып, орлыклар табып, чәчергә җир буш калмасын. Аннан соң җәй көне аны карап үстерергә, аннан соң инде көз көне әпәт теге кырда калдырып әрәм итәргә түгел, адәм балаларының өстәлләренә ризык булсын дип, барсын дип, аны җыеп алырга кирәк. И шуларны инде шул эшләрне барысын эшләргә тырышабыз. Безнең Тукай районында Аллага шөкер инде фермерлар, авыл хуҗалыгы эшмәкәрләре менә шундый теге тепле, терле яктан. Бездә кошчылык та бар, бездә, значит, эре мөгезле терлекләр белән эшләү дә бар, бездә бал белән эшләү дә бар, балык белән эшләү дә бар, теплицалар да бар, терле яктан развиты. Но, конечно, әгәр дә ки хөкүмәт тарафыннан достойный менә шул теге Западтагы кебек поддержка булса, без, иншалла, былай да тырышабыз инде, теге бөтен санкцияләргә дә карамыйча үзебезнең продукцияне җиткерергә. И аннан соң, самое главное, безнең продукция экологически чистый. Нәрсә өчен чистый? Безнең, значит, күп иттереп удобрениеләр тутырырга финансы җитми. Күп иттереп средства химзащиты тутырырга финансы җитми. Без шуның өчен тырышабыз инде экологически чистый методларны, то есть сидератлар применять итеп, севооборотлар применять итеп, әзрәк, значит, теге химикатлар применять итеп, менә шулай иттереп эшләргә тырышабыз. Аллага шөкер, инде нинди генә авырлыклар булса да, без аны преодолевать итәргә өйрәнгән. Элгәре заманда әле теге ничек әйтергә кирәк, революциядән соң булган хәлләрне искә төшерергә кирәк, сугыштан соң булган хәлләрне искә төшерергә кирәк. Мин даже үзебезнең теге механизаторлар белән сөйләшкәндә дә, мен әйтәм, әби-бабайлар сука белән сөреп тә чәчкәннәр әби. Үстергәннәр шул икмәкне. Без хәзер шундый мощный техникалар иметь иттек, без обязательно әйбәт уңышлар алырга тиеш. Тырышып эшләргә тиеш. Шуның өчен инде теге Миңталиев әфәнде, сез менә берничә көн элек кенә инде шушы татар фермерлары җыелышына кайттыгыз. Анда Татарстан президенты үзе дә катнашты. Менә шушындый татар фермерларының җыелышлары кирәкме? Аның мәгънәсе бармы? Бу җыелышны аның аның бәясен әйтеп бетерә торган түгел. Бу бик кирәкле әйбер. Минем анда шуның хәтле, значит, делегатлар белән, татар җегетләре белән, значит, килгәннәр белән танышып, сөйләшеп ис китте. Алар менә шулай иттереп трибунда чыгып выступать иткәннәр дә, аларның менә шулай иттереп үзләренең докладларын да әйтеп узганнары. То есть күп кенә җирләрдә, менә российский регионнарда, алар инде теге ничек әйтергә кирәк, башка милләт арасында сеңеп бетсә дә, үзләренең гореф-гадәтләрен саклаганнар, динне саклаганнар. И бүген дә алар, значит, менә шул үзләренең телен, моңын саклап, чыгып, менә төгәл генә бездә әле урыс сүзләре кушкалап әйтәбез, башка сүзләр кушмыйбыз. Алар чиста татар телендә даже җырлап та бирәләр.